Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Татарстан Республикасының Икътисад министрының беренче урынбасары Әлмәт эшкуарлары белән очрашты. Әлмәт медицина көллияте студентлары өчен яңа уңайлы тулайтырак. Азнакай районының 100 еллык тарихы булган авылы һәм башка темалар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Территория росты үсеш территориясы коворкинг мәйданында эшмәкәрләр белән түгәрәк өстәл узды. Анда Әлмәт эшкуарлары актуаль проблемалар һәм дәүләт ярдәме чаралары турында фикер алыштылар. Төп кунакларның берсе Татарстан Икътисад министрының беренче урынбасары Рөстәм Сибгатуллин. Тулырак мәгълүмат Алсу Нуриева сюжетында. Бизнес тиз генә бер көндә финанс, физик һәм мораль кертемнәрдән башка үсмәячәк. Әлбәттә, һәркемнең дә үз хезмәтенең нәтиҗәләрен күрәсе килә. Берәүләргә инвесторлар белән аралашу өчен уртак мәйданчык кирәк, икенчеләре фондның ярдәмнән баш тарту очраклары белән кызыксына. Әлмәт эшмәкәрләренең хәл итәсе килгән мәсьәләләре шактый. Аларның проблемаларын Татарстан Республикасы Икътисад министрының беренче урынбасары Рөстәм Сибгатуллин үзе тыңлады. Ул икътисад ягыннан катлаулы вакыт булуга карамастан, Әлмәттә һәм Әлмәт районында бизнес үсә икәнен билгеләп үтте. Есть такой хороший ресурс на сайте налоговой службы. Шундый яхшы ресурс бар, салым хезмәте сайты. Без Әлмәт буенча 1 гыйнварга һәм 1 июльгә күз салдык. Эшмәкәрләрнең саны аз гына булса да артканлыгын күрәбез. Шулай ук Татарстан Республикасы гарантия фонды директоры Рөстәм Мөхәммәтшин һәм Татарстан Республикасы эшмәкәрлеккә ярдәм итү фонды генераль директоры Айдар Салихов үз фондларының эше эшмәкәрләргә ярдәм итү чаралары турында сөйләде. Субъекты МСП мы принимаем заявку, понятно, что это не высшее образование, но именно повышение в части там, не знаю, электрика, сварщика. Очрашуда эшмәкәрлек җәмәгатьчелеге вәкилләре дә үз бизнес проектларын тормышка ашыруда беренче адымнар ясаучылар да озак еллар инде үз хезмәтләрен тәкъдим итүчеләр дә катнашты. Мария Шәфәкова курчак ясаучы, мондый чараларда 5нче ел катнаша, әмма һөнәрчеләр берлеге җитәкчесе буларак беренче тапкыр. Үзем өчен бик күп яңалыклар белдем һәм мондый очрашуларның файдасы зур ди ул. Нам подобные форумы помогают решить вопросы с финансами. Безгә мондый форумнар читтән ярдәм итүдә, финанслар белән мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм итә. Мин шәһәрдә актив рәвештә үсеш алырмын дип өметләнәм. Шуңа киләчәктә чыгачак маркетплейс белән авырлыкның да чишелешен әлеге форумда табармын дип уйлыйм. Эшмәкәрләр белән түгәрәк өстәлдән ике якта канәгать калды. Алга таба рәсмилектән чыгып ярминкәләрдә дә очрашу үткәрергә кирәклеге турында фикер алыштылар. Алсу Нуриева, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүртекле культураларны урып җыю Әлмәт районында да дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, 19 августка 27654 тонна бүртекле культуралар җыеп алынган. Уртача уңыш гектарына 8,3 центнер тәшкил итә. Шулай итеп, амбарларга 8622 тонна көзге будай, 1366 тонна көзге арыш, 7847 тонна арпа, 972 тонна солы, 7738 тонна язгы будай җыеп алынган. Урып җыю эшләре белән бер рәттән туңга сөрү, пар җирләрен уҗым чәчәргә әзерләү башкарыла. Уку елы башланырга да санаулы көннәр калып бара. Бу арада әти-әниләр балаларын мәктәпкә әзерләү белән студент ул-кызларына торак кайгырту мәшәкате белән йөри. Әлмәт медицина көллиятендә укучы студентларның әти-әниләренең бу яктан күңелләре тыныч. 1-2 курс студентлары быелдан башлап яңа уңайлы тулайтыракта яшәячәкләр. Тулырак Алсу Амирова сюжетында. Әлмәт медицина көллиятендә 936 студент белем ала. Шуларның 800-дән артыгы көндезге бүлектә. Көллиятта укучыларның географиясы киң. Ханты-Мансийск, Мәскәү, Орел һәм башка өлкәләрдән килгән укучылар да бар. Студентларның тулайтырагы элек тә бар иде, ләкин андагы шартлар күпләрне канәгатьләндермәгән. Быелдан Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов карары белән медицина көллиятенә элекеге нефть институты тулайтырагы куллануга тапшырылды. Тулайтыракта яшәү шартлары уңайлы һәм заманча булсын өчен Татнефть җәмгыяте медицина көллиятенә электр плитәләре, автомат кирүү машиналары, телевизорлар һәм башка кирәкле көнкүреш техникасы тапшырды. Это в рамках политики Татнефти. Татнефть сәясәте кысаларында без актив социаль ярдәм күрсәтәбез. Уку оешмаларына ярдәм итәбез. Безнең хезмәткәрләр яшәгән җирдә тиешле шартлар булырга тиеш дип уйлыйбыз. Бюджет акчалары җитеп тимәгәнен беләбез, шуңа күрә актив ярдәм итәбез. О, прикольно, здесь душевая кабина есть. Быел 2нче курска күчкән Зарина Саляхова үзе Түбән Мактамада яшәсә дә, тулайтыракта яшәүче төркемдәш кызларына кунакка еш керә. Иптәшләре өчен тудырылган шартлар өчен ул бик шат. Яшәргә рәхәт һәм без бишлегә укырга тырышабыз.
Элекеге тулай торакта 120 студент яшәсә, хәзергесе 200-дән артык кешене сыйдыра. Бер бүлмәдә элек 4 кеше булса, хәзер 200 кеше бергә яшәячәк. Мин бик шат булып идем студент вакытта шундый бүлмәләрдә яшәгән булсак. Без яшәдек, безнең андый условиялар юк иде. Шуңа күрә мондый шартлар, уңайлы шартлар тудырган безгә бүләк иткән өчен тагын бер тапкыр рәхмәтемне әйтәсем килә Татнефть акционер җәмгыятенә. Һәр бүлмә сайын санитар бүлмә булуы да әле яңа гына әти-әни яныннан килгән, үй шартларында яшәгән клиент студентлары өчен бик яхшы шарт булып тора. Алсу Амиров, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тирәлегебездә булган матур үзгәрешләр, эфирда булган күңелле яңалыклар белән без төзүчеләргә рәхмәтле. Августта алар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Игелекле һөнәр ияләренә багышланган тантаналар әле дә булса дәвам итә. Чираттагысы Ознакайда булды. Анда Татарстан Республикасы дәүләт депутаты Тахир Хадиев та катнашты. Үз хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында үз эшләренең чын осталары булган, һәр эшне дә җиренә җиткереп башкаручы, бер фикердә булган көчле команда җыйналды. Шәһәрнең бүгенгесен һәм матур киләчәген төзүче алтын куллы хезмәт батырларын район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәм белән тәбрикләп, башкарган хезмәтләре өчен зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Гаилә иминлеген, эшләрендә тагын да югары үрләр яулауларын теләде. Алга таба хезмәт алдынгылары юбиляр төзүчеләргә район җитәкчесе дипломнар, медаль һәм истәлек бүләкләр тапшырды. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын, бар кешегә дә, бигрәк тә төзүчеләргә яңадан да эшләр булып торсын. Район халкы йөреп эшли торган оешмалар, ял парклары, скверлар, яңадан-яңа социаль объектлар, булар барысы да төзүчеләрнең фидакар хезмәт нәтиҗәсе. Бүгенге көндә мондый изге эшне район күләмендә 20дән артык оешма башкара. Без шәһәрнең Сөембикә урамын, Тарсус паркын реконструкцияләү белән шөгыльләнәбез. Күп фатирлы йортларда, мәктәпләрдә капиталь ремонт ясыйбыз. Форсаттан файдаланып, коллегаларымны бәйрәм белән тәбрик итәм. Сәламәтлек, сабырлык телим. Бәйрәм кунаклары төрле уеннарда катнашып, мәдәният йорты артистлары башкаруындагы күңелле җыр-моңнарны тыңлап, рәхәтләнеп ял иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Мәкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тарихта эзле булуыбыз белән дә без төзүчеләргә рәхмәтле. Алар кулы аша узган биналарның 1000 гасырлык хәрабәләре ата-бабаларыбыз хакында белергә ярдәм итә. Берәүләр тарихны ташка уеп язса, замандашларыбыз китапка терки. Язучы тарихчыларның чираттагы бер хезмәте Ознакай районының 100 еллык тарихы булган Зирекле елга авылы турында. Татарстанда югалган авылларны өйрәнү, аларның тарихын торгызуга зур игътибар бирелә, китаплар языла. Ознакай районында гына да 34 авылның 34 китабы чыккан. Һәм инде менә бүген Зирекле елга авылы үзенең 100 еллык бәйрәмен билгеләп үтә. Тарихка күз салсак, Зирекле елга авылына 1921 елда нигез салына. Биредә 35 йорт була. Сугыштан соң 1950 елларда авыл янында нефть скважиналары калкып чыга. Биредә яшәүчеләр әкренләп төрле якларга күчеп китәләр. Шулай итеп Зирекле елга югалган авыллар исемлегенә кертелә. Районда авылларның тарихын өйрәнүгә аерым игътибар бирелә. Бүгенге көндә Зирекле елга авылы турында китап дөнья күрде. Чыгышы белән шушы авылдан булган икътисад фәннәре докторы Индус Шамматов бүгенге көндә мәркәзебез Казанда яши. Авылны зурлап, юбилей уңаеннан стелла ачуда да булышты ул. Без үзебезнең монда торган әбиләребезне, бабаларыбызны, әтиләребезне, әниләребезне, апаларыбызны, авылдашларны бер күрү үзе бик зур бәхет. Без аларны һәрвакыт истә табыз. Безнең аркылы инде ул безнең балаларыбыз да, хәзер минем үземнең инде балаларым да бар, внукларым да бар. Алар да монда булдылар, күреп киттеләр. Хәзер беләләр бабаларның кайда туып үскәнен. Шушы авылда туган, әти-әниләре биредә яшәгән, әби-бабалары монда җирләнгән Зирекле елгалылар бердәм булып, җыйналып, шушы матур бәйрәмне оештырганнар. Үз көчләре белән авылның 100 еллыгына истәлек ташы да ачтылар алар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәм кунакларын сәламләп, мондый чараларның бигрәк тә авылларга яңадан җан өреп, яшәеш бирүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерде. Шушы авылдан гомер иткән Касыйм Әхмәтшиннарның гаиләсе, аның 4 кызы бүгенге бәйрәмгә ныклы әзерлек белән килгәннәр. Касыйм кызлары дигән күргәзмә ясаганнар. Шушында ук Искәндәр умарталыгы да гөрләде. Балы, нигъмәте, урман сыйлары, имән себеркеләре белән агачтан уеп эшләнгән әйберләр дә шактый иде. Күпме талант иясе җыелганын шушы күргәзмәләрдән күреп була.
Бәйрәмнең тагын бер истәлекле күңелле мизгеле авылга атап махсус яздырылган җыр булгандыр. Аны Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Миргаяз Шәрәфиев башкарды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әдип Маликов диюгә башкалар турында кайгыртучы, үз иҗатыннан бигрәк башкалар өчен борчылып йөрүче, оста оештыручы, туган һәр тыныч көнгә куанып яшәүче, олы йөрәкле солдат язучы килеп баса. 1955 елдан Әлмәтнеке булып яшәгән һәм үзебезнеке булып бакыйлыкка күчкән Әдип Маликовның әсәрләре туган илгә, эшче халыкка мәхәббәт белән сугарылган. Аның Ташчы, Гайшә апа, Фәрдәнә, бергә яккан ушаклар поэмалары ул елларда кайнаган көчле хезмәт пафосы белән сугарылган. Нефтчеләр төбәгендә әлегәчә яшәп килүче әдәби мөхит, әдипнең тырышлыгы, тынгысыз хезмәте, әдәбиятка булган тирән мәхәббәт нәтиҗәсе. Бу хакта аның каләмдәшләре язучыбызның туына 100 ел тулу уңаеннан уздырылган очрашуда да билгеләп үтте. Әдип ага Маликовның тууына 100 ел уңаеннан багышланган чара Әлмәт шәһәренең мәдәният һәм ял паркында узды. Нәкъ 100 ел элек туса да, язучының әсәрләре бүгендә актуаль, чөнки аның иҗаты гасыр үтсә дә искерми. Аның тормыш юлында күпләргә үрнәк булып тора. Мин Әдип абыйны 50нче еллардан белә идем. Андый кешеләр хәзер Әлмәттә күп түгел инде. Бүген Әдип абый Маликовның без язучылар белән мәдәният идарәсе белән, үзәк китапханәләр белән менә бүген аның 100 еллыгын искә алып үтәбез, 100 еллыгы уңаеннан. Җәйге эшләр күп инде ул. Әдип ага Маликовның шигырьләрен, аның сүзләрен язган җырларны Әлмәт драма театры артистлары сәхнәләштергән поэмасын тыңлап, китапханәчеләр әзерләгән күргәзмә белән танышып килгән кунаклар илһам алды. Әлеге җылы чара турында тулырак Нәфисә Сабирҗановның җомга тапшыруында карый аласыз. Хирай Юнусова, Нәфисә Сабирҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыру ахырында тагын бер мөһим хәбәр. 23 августка чаклы республика территориясында нормадан 9 һәм аннан да күбрәк температуралы аномаль һава торышы сакланачак. Һава температурасы 39 градуска кадәр күтәрелергә мөмкин. Белгечләр үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлегенә игътибарлырак булырга чакыра. Шул ук вакытта Татарстанда югары янгын куркынышы саклануында онытмаска кирәк. Шул урында мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.